Дустарның хүнәри бәйрәме Татмедия бульварында уза. Бүген алар монда эшләми, ял итә. Сәхнәдән артистлар чыгышы яңгырый, кемдер гер күтәреп физик күнегүләр ясый, икенчеләре мичтә пешкән коймак белән сыйлана. Айырылып тора үзенең колашы белән дә, матурлыгы белән дә, табигатьтә безгә булыша бугай. Журналист коллегаларым белән очрашып, оралашып, матур музыка тыңлап, тәмле коймаклар ашап, чәй ичеп күңел ашабыз. Менә бүген без име барыбыз да, бер генә көнгә булса да, эшебезне онытып тордык. Бір күнге матбуғат урамында болдырғаннар мында тәкдим ителген газеты журналлар белән Татарстан журналистлары бірлігі рейсі, Яңа ғасыр телерадиокомпаниясы генераль директор Илшат Аминов, һәм Татмедия Республика матбуғат һәм масса күләм коммуникациялар агентлығы жетекшісі Айдар Сәлімгәрәев тә танышты. Информацион диңгездә кеше хәдер утраулар эзли, анда инде профессионал яктан, сифат ягыннан эшләнгән информация кирәк, материаллар кирәк. Шуңа күрә безнең эшебез әле күп, әле бергә-бергә эшләргә Алла насип итсен. Масса күлем мәгълүмәт чаралары тармагында күбиллык намуслы хезмәте өчен каләм ияләренә мактау грамотасы. Бүләкләрне Татмедия Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе тапшырды. Дуслар, коллегалар, барыгызны да безнең профессионал бәйрәмебез белән, матбугат көне белән котлыйм. Айрым игътибар ветеран журналистларга Рәмзия Зарипова 35 ел Әгерҗе хәбәрләре газетасында эшләгән, шуның 14-дән баш мөхәррир булып. Хәзер журналистикадан башка күз алдына да китерә алмыйм. Ол лайыклы ялга чыксаң да журналистикадан китеп булмый икән ул. Һәр вакытта күңел редакцияда, газетада. Бүген Татарстанда 700-дән артык масса күләм мәгълүмәт чарасы бар. Яртысы диярлек басма матбугат. Татмедиядә генә 100-гә якын газета, 17 журнал чыга. Алар татар, рус, чуваш һәм удмурт телләрендә. Күз алдына китерегез, менә безнең типографиядә елына 33-34 миллион тираж белән гәҗитләр чыга. 900 мең тираж белән журналлар чыга. 15 миллион артык китап басыла. Бу бит коточкыч зур саннар. Димәк, безнең халкыбыз әле укый, кызыксына һәм матбугатсыз яши алмый. Бу күнә матбугат чараларының бу көндә теге элеккеге басма, теге кагаз варианттагы укучылары белән чагыштырганда, теге интернет аша укучылары күпкә артты хәтта. Берничә тапкыр артты кайбер матбугат чараларының. 2023 ел Татарстан матбугаты өчен юбилей елы. Сөембикә һәм Мәгариф журналлары 110 еллыкларын бәйрәм итә. Шаян чыга башлауга да бер гасыр. Кайбыч таңнарының 90, Нукрат һәм Чистай хәбәрләренең 105 еллыгы. Алия Сабирова, Александр Вольнов, Яңа ғасыр каналы.